Исәннәрмесез, саулармысыз? Инспектор үшпішмақ барлығы турында ұнытқансыздыр да инде. Менә ул мин. Инде хәтерләсәгез, узган чыгарылышларда мин тикшергән идем Казанда туристлар иң күп йөри торган кафе рестораннарның үшпішмакларын. Ни кызганыч, анда ак итәрлеге табылмады. Шуңа күрә мин тикшергә булдым монда. Һәм хәзер беренче эш итеп без хәзер әнәтегендәге перекресток кибетенә керәчәкбез. Һәм алачакбыз үшпішмакны. Мин әйтергә кирәк, перекрестокның үшпішмагын алганым бар съемкалар өчен. Но инспектор үшпішмак өчен алынганын бигрәк тә энә күзе аша үткәрәчәкбез. Киттек. Карыйбыз үшпішмак. Менә. Үшпішмак. Ага. А у вас үшпішмаки свежие? Үшпішмак сегодняшние, да? Отлично. Үшпішмак дигән 79 сум. 79 сум, 90 грамм. Перекрестокның үшпішмагы минем кулда. Хәзер без аны кайтып, менә монда минем йорт. Менә шушында мин яшим. 15нче катта һәм менә шушы 15нче катта авыз итәчәкмен әлеге үшпішмактан. Перекрестоктан алып кайткан үшпішмакка хәзер мин хирургларча, ләкин кулга скальпель түгел, пычак алам. Хәзер без аны эшен тикшерәбез. Менә карагыз, тышкы кыяфәте. Менә монда минем әни галәттә бер ара калдыра иде. Шулпасы агып чыксын, ул һәрхәле һава керсен өчен, белмим ни өчендер. Шундыйрак эшлейде. Ну тышкы кыяфәте гади генә име? Ну безнең чын татар үшпішмагы булай дип үрелми. Менә булай бүрелгән бизәкле урыннары да юк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә монда беләсезме, карап торышка миңа инде ошамый моның ите. Ите күрәсезме, фарш шикелле күренә име? Ләкин минем өчен фарштан ясалган үшпішмак ул чын татар үшпішмагы түгел. Ну тышкы кыяфәтенә мин куяр идем үчле. Әгәрдә эталонный татар үшпішмагы белән чагыштырабыз икән, хәзер инде дегустацияга күчәбез. Кабып карыйм. Моны бераз җылтасы калган, но җылтмаган хәлдә дә бәлки тәмледер. Беләсезме, бу нәрсәгә охшаган? Минем әби ишәктән ясый үшпішмак. Менә ул ишәкне безгә күршеләр бирә иде, без әби белән бергәләшеп су буена төшеп, чайкый идек, аннан соң әллә нәрсә эшлидек, әби кискәли иде, менә шушы кискәләгән ишәк үшпішмагына бу бик тә охшаган. Әгәр дә без инде ностальгический яктан бәяләсәк, бу миңа әбине искә төшерде, әбинең ишәкле үшпішмагына бишлек куярдык. Ләкин без эталон дип атыйбыз икән, бу кунакларга яисә анда кадерле кешеләргә сыйларга җыенабыз икән бу үшпішмак белән, билгеле бу өчлелек кенә. Шуңа күрә перекрестокның бу үшпішмагын мин бүтән алмасым. Шушы тапшыруны әзерләгәндә үшпішмак рәвешендә ясалган товарларның күплегенә шаккаттым. Кайберләрен Мәскәүчә тапшыру кысаларында чыгып килә торган татарча распаковка сәхифәсе өчен дә заказ биреп куйдым. Тапшыруга килгән кунаклар белән бергәләп ачарбыз, карарбыз, тикшерербез. Исегезгә төшерәм, Мәскәүчә подкастының беренче чыгарылышында җырчы Әлфинә Әсхәмова белән татарча календарь, милли бизәкле шопер, ягъни букча һәм милли бизәкле термокружканы энә күзе аша үткәрдек. Инде үшпішмакларга әйләнеп кайтсак, әйтик 1200 сумга Wildberries-та алка алырга була. Карап торышка матур үзе. Отзывлары да әйбәт. Берәү язган бит, Татарстаннан чит илгә күченеп киткән танышыма бүләккә алдым дигән. Шәп бит. Никадәр дөрестер, әмма 350 мең сумлык зәркән эшләнмәләре турында да мәгълүмат бар. Иң арзаны 50 мең сум тора диелгән. Алтыннан куеп ясалган күкрәк билгесе 180 мең сум. Алкалар, запонкалар да бар. Алган очракта да көнендә үк китереп бирмиләр. Заказга эшлиләр. Бер ай шамасы. Социаль челтәрләрдә халыкның реакциясе төрлечә. Кемгә хаҗәт инде мондый нәрсә дип аптырый берәүләр. Икенчеләр исә бик матур, үзенчәлекле күренә ди. Мин дә табып кирдем зәркән эшләнмәләре сайтына. Товарны кредитка да алырга була диелгән. Акчаны күчерәсең дә, синең белән кибетнең менеджерлары элемдәгә чыга. Әмма без бит татарлар, тотып карамыйча ышанмыйбыз. Ничек инде әле булмаган, ясалмаган әйберне күрмичә генә билгесез кешегә, затка, фирмага 350 мең сум күчерергә мөмкин ди. Ярый, интернет буенча үшпішмаклы сәяхәтебезне дәвам итик. Менә бу кыз күрәсең Сәйлән, ягъни бисердән әйбер үреп эшли. Ул исә Сәйләннән ясалган үшпішмакларга заказларның күп булуына шаккату турында яза. Сәйләннең бу кадәр тиз биткән юк иде әле ди ул. Эх, белми бит ул. Татарларның бер ягында йөрәк, икенче ягында үшпішмак барлыгын һәм типкәнен.
Минем әле иртән тагын бер алган эшпишмагым бар, анысы исә Озон Fresh'тан. Дөрестән дә бу чыгарылышта тагын бер эшпишмакка хөкем карары чыгарам. Анысын Озон Fresh аша алдым. Озон дип аталган маркетплейсны күпләр белә торгандыр. Озон Fresh исә шуның бер юнәлеше. Анда ризыклар сатып алырга һәм ярты сәгать дигәндә китертергә мөмкин. Мондагы эшпишмакның бәясе 179 сум, авырлыгы 130 грамм. Мәскәүдә ясала диелгән. 378 кайтаваз, ягъни отзыв калдырылган. Уртача бәясе 4,5. Бигүк яхшы түгел. 7,8 булса, әйбәт булыр иде. Соңгы комментарийлары гел начар. Ит эре итеп туралган, җитмәсә, прожилкалары күп, шәйнәрлек түгел дип зарланалар. Дөрестән дә күп кеше эшпишмакның эшлегеннән зарлана. Май, прожилкалар күп, чын ит аз диләр. Канәгать калучылар да бар барын. Булмас булай. Үземә дә ашап карарга кирәк. Вакыт 8 сәгать 38 минут. Эшпишмакны китерделәр дигән хәбәр алдым. Гадәттә ашый торган идем бутка. Буткадан башлана иде көнем. Бүген исә бутка урынына эшпишмак булачак. Хәзер чыгып ашам һәм каршы алам доставканы. Все, здрасте. Спасибо. Менә ул күптән көтелгән, зарыгып көтелгән эшпишмак. Карыйбыз датасын. Датасы 28 сентябрь. Бүген безнең инде октябрь. Октябрьнең 5-се. Озон Fresh'тан алынган эшпишмакның үзенчәлеге шунда, ул бик озак яши ала, озын гомерле, 180 көн, ягъни ярты ел килеп чыга. Һәм монда инструкциядә язылган аны әзерләүнең берничә варианты бар. Әзерләү дигәндә разморозканың. Шуларның берсе микродулкынлы мичтә 2-3 минут эчендә максималь уровеньга куябыз. Һәм шул рәвешле без аны әле чыгылтабызмы, әле җибетәбезме, һәм ләкин 3 минуттан артмаска тиеш дип язылган иде. Менә хәзер без аны пакетына чыгарабыз. Шундый матурлыгын біз соңрак билгеләрбез. Менә шулай куябыз тәлинкәгә һәм микродулкынлы мичкә озатабыз. 1-2-3 минутка куябыз һәм көтәбез. 3-2-1 булды. Чыгарабыз. Ой-ой. Тәлинкәсе капкайда. Инде беренче минутында беләсезме, эшпишмак исе чыга башлады һәм иң мөһиме татар эшпишмагы исе. Bütün нәрсә матур булырга тиеш, шулай бит. Хәзер күчереп утыртабыз бу эшпишмакны. Менә бу тактага. Әйтәләр бит, киеменә карап каршы алалар. Киеме булай бик матур, әйме? Бик матур итеп, ләкин менә минем әнием бу эшпишмак пешерүчелегенә бер шелтә белдерер иде. Ни өчен менә моннан шулпасы агып чыккан дип күрәсез бит, инде менә монда эзләре бар. Но анысы зыянлы түгел. Менә монда да бераз менә согы чыккан. Хәзер иң мөһиме кисәбез һәм карыйбыз ишен. Эшлеге миңа ошый. Менә карагыз. Ите дөрестән дә эре итеп туралган дип язылган иде. Туралы шәйбәт. Бәрәңгесе матур кубиклап әзерләнгән. Но тышкы кыяфәтенә менә бу агып чыккан согын исәпкә алмаганда 5-ле минус белән куярга була дип уйлыйбыз. Ите дөрестән дә эре итеп эрелгән, эре итеп киселгән. Һәм дөрестән дә бераз авырак шәйнәлә. Безнең әбиләр, әниләр булай итеп турамыйлар итне. Хәзер тагын бер кисәгенә калып карыйм. Менә монда да менә күрәсезме? Ите эре итеп туралган. Менә карагыз нинди кисәк. Мондай зур кисәк булмый бит инде эшпишмакта. Күпме эшле адам башы кадәр ит кисәге. Шәйнәлеме, ләкин китер килеп тора. Бу теге филиновическә да ошамаган итнең шул вакытта хәләчле түгел сыман. Узын сүзнең кыскасы бу эшпишмак миндә икеле фикерләр калдырды. Мин моны мәсәлән әгәр дә дусларыма татар кухнясы һәм эшпишмак белән таныштырырга исәп булса, мин бу эшпишмактан башламасым һәм гомумән үземә дә алмасым. Шуңа күрә бигайбә бу эшпишмакка мин эшле куям. Шушы инспектор эшпишмакны эшләгәндә бер фикер килде, дуслар. Озон бит ул бөтен илгә билгеле маркетплейс. Озон Fresh аның бер юнәлеше һәм бу Озон белән Озон Fresh бер атның ике арбасы шикелле килеп чыга. Ләкин бит менә бу Озон Fresh эшпишмакны чиле-пешле
pişirip, o bit indi bizning milliy rizig'imizga, milliy shunday brendga top tushira bo'lib chiqa. Chunki Coco Chanel nishik deb aytgan hali, ana mana bunday bir frazasi bor. У вас не будет второго шанса произвести первое впечатление deyilgan. Ну, shulay bit indi. Masalan, agarda kishi kirib qaraydi ekan, yozilgan tatarskiy pirojokmi, tatarskaya выпечка, ishpishmoq, u qovib qaraydi, ham aning birinchi fikri bo'lacak negativ. Ya'ni ham kishi o'ylashaq, bu tatarlarning ishpishmog'i ta'mli tugul ekan, butan uni qovib qaramayman. Durust, bu ishpishmoqqa g'ina qo'g'latirgan ayber tugul, aytik, gruzinlarning xachapuriya bilan da shul xil, osetinlarning pirogi bilan da birinchi topqir qovib qaraydi, ishonmay ekan ham umuman u rizq ta'mli tugul degan fikr tug'argan mumkin. Belgili butun kishida olay deb o'ylamay, lekin menimcha mana bizning ishpishmoqni azirliklar ekan, junlab azirlasinlar, ta'mli etib azirlasinlar. Belgili ekonomiyasi biz deb turli arzon ayberlar olalar, lekin bitinde olay ekonomiya sag'ash ul ishpishmoq tugul, ishpishmoqqa shunday big arzon parodiya kelib chiqadi. Шулай итеп, инспектор ishpishmoqning Moskva chiqarilishi tamam. Do'stlar, shuni da eskartib o'zam, belgili men yozdim, Moskva ishpishmoqlarini tekshirdim deb. Bular borasida tugul, ham shusha chiqarilish bo'yicha Moskvaning butun ishpishmoqlari bo'yicha fikr yuritishga kerak tugul. Mana men tekshirganlar, ne qizg'anish, mana shulayroq nashar bo'lib chiqdi. Balki Moskvaning ta'mli yaxshi ishpishmoqlari da bordir. Agarda bilasiz ekan, yozg'iz, kelerman, tekshirman, ham sizga maqtab yozarman. Men ketdim, paka.